Шундырак, әйме күбесе. Ул электән үк килә инде, гомумән мин яратам, теге комплекс бейтин инде. Тормышта йөргәндә дә мин, мәсәлән, берәр кием алам икән, аңа эзлим сумкасын, сапогин, туфлин дип әйтим инде дә, башына шундый теге комплексын чиктер шулай күңелгә шулай якын. Сәхнә инде ул чыннан да ничектер аннары хатын-кызга чәч ясап торасы булмый, башка әйбер булса. Бик уңайлы. Да, бигрәк тә элегрәк теге ашык-бышык тиз-тиз генә каядыр киләсең, көнендә берничә җирдә эшлисе булганда, ул вакытта инде кидең, киттең, теге шалт-шылт инде ул вакытларда да ярдәмгә килә иде инде баш киемнәре. Булай, вот әйтәм, артистның аның кыяфәте шәшеннән алып, аягына хәтлек уже от өйдә каралган булырга тиеш дип уйлыйм инде, тем более сәхнәдә. Менә бу костюмнарга килгәндә, шул ук менә милли татар костюмнары дип әйтик, татар орнаментлары белән, әйме, аларны ни өчен киелә алар? Бу бит инде хәзер күбрәк теге мода дип тә әйтик, әйме, модага да кирип китте. Хәзер милли орнаментлар белән нәрсә генә ясамыйлар, нәрсә нинди кием генә текмиләр. Бу күбрәк модамы яисә менә мин татар дип горурланумы бу? Беләсезме, ул һәрбер кешенең үзеннән. Потому что менә мин бит инде моңарчын индидер киенеп йөрдем дә, бүген генә киенә башлаган кеше түгел. Шуңа күрә минем уже элегелектән үк ул канга сиңгән. Мин аны уже шулай күрәм үземне. Менә, теге кемдер әйтә, яшь чагында кырсагың тишек күлмәкләрдә киеп йөрдең инде син диләр. Андый вакытларда булды, чөнки барыбер җырның әле репертуарыңа да карап, мәсәлән, инде чисто там эстрада җырлыйсың, например, да, анда тоже шытыртатып калфактан чыгу бит инде урынсызрак. Шуңа күрә ул репертуарга карап, яшьлек белән инде ачык күлмәкләрдә кигән чаклар булды инде. Яшьлек җилләрлек инде ул. Әйе, шуңа, барыбер күбрәк минем менә калфаклы, жилетлы, озын күлмәкле, менә шундыйлар. Яхшы, әйдәгез, сәхнәдән өйгә кайтыйк әле. Сез бит инде 4 бала анасы, әйме. Бүтән балаларыгыз да татар телендә сөйләшәме иде, дөресен әйткәндә? Менә ул авыр сорау инде, авыр сорау. Чөнки без өйдә, мин үзем бит чит татар авылыннан инде, таныш район Зөбәер авылыннан, әйме. Без бит инде урысча дәресне дә татарча укыдык дигәндәй тырышты инде безнең Светлана Хабибуллина, Светлана Фатиховна укытучыбыз. Аның биргән киңәшләре белән рус телен безгә өйрәнергә теге бик үк җиңел булмаса да, өйрәндек, потому что шәһәргә килгәндә бик теге русча сүзләр авыр белә идек инде. Укырга кергән вакытларда авыр ишеннән да. Бигрәк тә ул чорда кеше әзрәк татар телен кашыбрак шулай сөйләшә иде, русча сөйләшергә кирәк дип шулай уйлыйлар иде. Хәзер бит ул оялмыйча син рәхәтләнеп, кайда гына булсаң да син татарча сөйләшә аласың, татарча теге оялмыйсың дип әйтим инде дә, горурланып. Ул вакытта ниндидер шундый чор иде, аңлаешсыз шундый. Син үзең ни русча сөйләшә белмисең, ни татарча сөйләшергә ничектер кешеләр сакайып карыйлар да. Безгә барыбер, без колхоз, без авылдан килгән. Тырпыр троллейбуста сөйләшә идек, рәхәт иде, үзенә күрә бер күңелле иде дигәндәй. Балаларга килгәндә, мин элегрәк уйлыйдым инде, мин үзем интеккәч урысча беләм. Аларга һәрвакыт нишәптер рус садигына бирергә кирәк, кичкенәдән өйрәнсеннәр дип, әйме. Менә шундый ниндидер башымда бар иде. Пусть татар телен барыбер онытмаячак дип. Хәзер менә уже фикерем әзрәк үзгәрә, чөнки өйгә кайталар да урысча тыкы-тыкы. Мин татарча сөйлим, алар русча җавап бирәләр. Шуңа ачуым килә дә, кайвакыт сүгеп тә атам инде, менә Илһамны инде безнең татар садигына бирергә дигән исәп бар. Әле урында юк бит аның. Әле бит син теләгән җиргә алуы да, теге барыбер килеп чыгамы дигәндәй. Шуңа бирәсе килә, Алла бирсә, пока нәрсә бар шунда йөри торабыз инде, чөнки чыннан да садик үзенә күрә. Аннары тәрбиячеләрнең дә татар булуы. Вакыт теге татар садигында, татар урыслашганрак тәрбиячеләргә. Понимаете, бу бөтенесе менә балалар киләчәктә үсеп җиткәч дип әйтик, әйме, татар телендә сөйләшсеннәр өчен, татар телен саклап калсыннар өчен, гомумән үзләренең татар булулары белән горурлансын өчен менә шушы өйдә татарча сөйләшүдән кала һәм татар балалар бакчасы мәктәпләренә йөрүдән кала тагын нәрсә эшләргә кирәк? Ата-аналарның бурычы нәрсәдә?
баланың үзеннән дә күбәйеп тора. Ул все-таки менә шушы теленең ничек тә булса иң кадерле әйбер икәнен аңлауы кирәк кичкенәдән. Менә моны аңлата белү кирәк. Менә мин инде әйтәм, үземнекеләргә һәрвакыт әйтәм инде. Сез уже урысчаны да әйбәт беләчәксез. Инглиз телендә укыйсың икән, шөгыльләнәсең икән, аны да яхшы өйрәнәсең. Әмма ләкин үз татар телендә син хәрефләрнең авызларын дөрес әйтмисең икән. Менә без кичәне Эльвина белән җыр яздырдык инде. Студияда. Аның җырлаганын студияда торган егет тә әйтә инде, англизчә җырлаган кебек җырлый дип, кайбер хәрефләрне. Миңа шуның хәтлек теге дип тә хәрефләрнең, г хәрефләрен менә күбрәк үземә шөгыльләнергә кирәк. Монда минем хатадырдыр дип уйлыйм инде. Барыбер әти-әнидән күбәйеп тора. Менә балаларыгыз сезнең иҗатыгызны гомумән татар җырларын тыңлыйлармы алар? Тыңлыйлар, татар җырларын тыңлыйлар. Татарча җырларга тоже тырышалар, качып кына булса да. Менә безнең Данил нишләптер олысы инде. Ул әти дип дәшә инде безгә име. Аның татарчасы күбрәк. Бәлкем элек шулай иде микән? Менә 17 яшь бит инде аңа. Менә Эльвиналар, Ильяслар, алар уже урыслашыбрак. Бу теге шыр белән дә что ли, аңламыйм менә. Никак мин аны теге мәҗбүр итеп баланың башына гел сугып торырга тоже ярамый бит инде. Син татарча сөйләште, ул аңа ничектер кире килергә может. Теге каршыланып китергә мөмкин. Татарча күрә алмаска мөмкин дигәндә. Шуңа күрә татарча шигырьләр, татарча ничектер укып, татарча сөйләшеп, бәлкем үсә, аның инде все-таки менә күңелендә ничектер һәрбер әйбер бит ул вакыт белән, опять-таки әйтеп кабатлап сыналаймы. Балачак истә кала ул. Бернишләп тә булмый, ул барыбер аларның бүгенге тормышлары, бүгенге көннәре, өйдә нәрсә ничек булган, ничек без җырлап утыра. Безнең Исур гармунны алып җырлап утырабыз. Инде менә шулар үзебез җырлап йөрим инде. Калсын исләрендә дип. Калсын исләрендә, может быть, алар аны кайчан булса да бер кулланырлар тормышларында. Үзегезнең гаиләгезнең гореф-гадәт дип тә әйтергә кирәктер. Бу элекедән киләме? Димәк, электән минем әти белән әни шулай җырлашып утыралар. Гомумән бездә җыр бер вакытта да сүнми, абыйлар, апалар җырлаш та без бик җырлашабыз. Менә шушы җырга, моңга, менә татар, менә шу мәдәниятне дип әйтик, сезнең балачакта бу мәхәббәтне кем уятты, кем тудырды? Үзегездән килде бу, яисә әтигездән?